Узган елның октябрь айында Сәйиткол авылында клубка халык җыенга килде. Мәдәният учагының нинди күңелсез хәлдә булганын бу көнне һәркем күрде. Нәтиҗәдә авыл хакимияте башлыгы белән бергә фикер алышып, клубны ремонтларга карар итте Сәйитколлылар. Моның өчен районда 4нче ел рәттән эшләп килгән урындагы инициативаларны яклау программасына керү кирәклеге ачыкланды. Бердәм тырышлык белән һәркем кулыннан килгәнчә өлеш кертеп кушылды Авыл халкы республика программасына һәм авыл клубы яңа сулыш алды. Монда иске здание инделектән төзелгән колхоз вакытында ук. Хәзер шуңа түбәсеннән су агып тора диде. Шул түбәсенең соққан җирен ремонттадылар, түшәмнәрен алыштырдылар. Тәрзәләр куйдылар, ишекләр алыштырылды, полностью bütün стеналар штукатур итеп биялды, идәннәр биялды. Хәзер яңа клуб булды. Шушы ук бинада фельдшерлык-акушерлык пункты да урнашкан, анда да күләмле ремонт эшләре үткән, заманча җиһазлар кайтарылган. Бүгенге көндә биредә бик тә тәҗрибәле, бар авыл халкының сөюен яулаган Мусабиха Тошева хезмәт сала. Аның карамагында бүген 70ләп кеше, күпчелек өлкән яшьтәге абый-апалар. Күләмле ремонттан соң Сәйиткол клубын һәм медицина пунктын ачу тантанасында район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин катнашты. Иң тәүдә ул бар эшләрне сыйфатлы итеп башкарып чыккан Илеш ПМК җәмгыяте коллективына рәхмәт хатын тапшырды. Шулай ук әлеге объектны яңадан сафка бастыруда күп көч салган һәркемгә рәхмәтләрен җиткерде. Беренчедән зур итеп рәхмәт. Менә монда инициатив группа дип әйтелде. Инициатив группаның җитәкчесенә шушы авылның. Инициатив группада, авыл советыда, безнең хөрмәтле фельдшерда, шулай ук зав клубта хөрмәтле менә шушы строительләрнең нәрсә эшләгәннәрен үзләре карап тордылар, төзәтеп тордылар. Кирәк җирендә бик күп күләмле итеп ярдәм итеп тордылар. Менә Аллаһка шөкер, наличный гына хәтле кирәк артылып биялган, казарга гына хәтле кирәк артып биялган фатная группасына безнең менә шушы диктән төзелгән объект яңа тормышка, яңа тыныла башлады. Әйтәсе килә зур рәхмәтне безнең заведующийга, зав клубымга, потому что ул башкарды бик күп эшләрне. Фельдшерский пунктның җитәкчесенә рәхмәт әйтәсе килә. Менә шулай итеп халык сорау буенча бүген эшкә килеп, хуш китмәде итеп халыкны хезмәтләндерә. Барлык төр медицина белән бәйле эшләрне куя бу авылда. Шулай безнең больницаның хезмәткәрләрен арткарына барып утыртылар алар. Әле алҗавытлар алар. 11нче фельдшерский пункт ачалар. 11нче быел. Ремонтлап, оформить итеп, мебель белән комплектовать итеп, өстәл утыргычлар белән, шкафлар белән, вывескаларын күрдегез нинди матур, эчендәге оформлениесе нинди матур. Менә аларга да рәхмәт сүзләрен әйдәгез җиткерәйек. Грюс Исламович, менә действительно, аңа нагрузка зур. Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Аллаһка шөкер, безнең районның капкасы Уфадан килгәндә, илнең теге аръягыннан килгәндә, безнең районның капкасы сез. Булдаклы, уңган, дәрт, җырга моңга бай халык яшәй менә бу авыл җирлегендә. Гомумән ишкара булса рәтендә. Авыл биләмәсе хакимияте башлыгы Глюс Шакиров җирлектә соңгы елларда булган үзгәрешләр, бигрәк тә халык инициативасын яклау программасы ярдәмендә башкарылган эшләргә тукталып үтте. 2016 елда биредә Лояшты авылы мәдәният йорты, 2017 елда шул ук авылда мәктәп, фельдшерлык, акушерлык пункт һәм балалар бакчасы урнашкан, бина ремонтланган, үткән елда биләмәгә трактор алып кайтканнар. Чарада шулай ук авылдашлары исеменнән ихлас рәхмәтләрен җиткереп, инициативалы төркем җитәкчесе Рәүфә Корбанова да чыгыш ясады. Күңелле авыл бәйрәме район мәдәният сарай артистлары алып килгән бой концерт программасы белән тәмамланды. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.